Сәлем, біз Қобат татар жырларының ремейкларын, аларның иске версиялары белән чагыштырабыз. Киттек. Миләшләрем, миләшләрем, сез минем сырдашларым. Йөрәктәге сагышлардан түгел күз яшьләрем. Мин эзләдем даладан, син эзләдем каладан. Ойда син, мәңге син, табалмадым мин. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылыр. Син минем кадерлем, мин синең бәгырең, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Яшьлек вакыт, матур вакыт, бер вакыт гына. Бүгенге хит парадыбыз тамам. Бу рубрика сезгә ошаса, безгә видео астында комментарий калдырыгыз.